Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Яңа онкология үзәгендә һәм яңартылган нур яшьләр үзәгендә булды. Икенче гимназияның төшке ашын бәяләде. Татарстан Республика Президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Чаллыда булды. Чаллыда яшәүче хатын мошенниклар корбаны булган. Аның хисабына чит илгә юллама алганнар. Мондый очракларда нишләргә? Татарстанда яшәүче 96 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 14 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 15 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 11693 очрагы теркәлде. Аларның 10251 терелгән, 92се узган тәүлектә. Татарстанга Спутник В коронавирус инфекциясына каршы вакцина кайтты. Беренче партия риск төркеменә караган медицина хезмәткәрләре, укытучылар, социаль хезмәткәрләр һәм волонтерлар өчен билгеләнгән. Республикада масса күләм вакцинациягә әзерлек кысаларында, дарухана базасында һәм прививкалар ясау пунктларында вакцинаны саклау өчен кирәкле температураны саклый торган махсус суыту җиһазлары алдан әзерләнде. Шулай ук прививка ясау кампаниясын уздыру өчен персонал укытылган. Вакцинация проводится бесплатно, исключительно добровольно. В Набережных Челнах вакцинация медиков будет проводиться на базе городской поликлиники номер 7. Всего в рамках первой партии поступит 112 доз. Татарстан Республика Президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Чаллы шәһәренә килде. Республика башлыгы яңа онкология үзәгендә булды. Мәктәптә төшке ашны бәяләде һәм яңартылган нур яшьләр үзәгендә булды. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Нур үзәгенә бөтен республикадан яшьләр оешмалары җитәкчеләре җыелды. Аларга мондый үзәкләрнең ничек оештырылырга тиешлеге турында сөйләделәр. Наш молодежный центр посетили все директора молодежных центров с Республики Татарстан и начальники управлений по делам молодежи со всей республики. Министерство для них проводит семинар по организации работы с молодежью, на котором они презентуют стандарты деятельности молодежных учреждений. Яшьләр үзәкләре эшчәнлеге стандартын Рөстәм Миңнехановка да тәкъдим иттеләр. Республиканың яшьләр эшләре буенча министры аңлатканча, бу китап яшьләр киңлекләренең барлык җитәкчекләре өчен кулланма. Кайбер аспектлар законлы төстә, башкалары рекомендацияләр булып калачак. В стандарте деятельности молодежных центров Республики Татарстан постарались описать все процессы от инфраструктурных процессов, имея в виду о формировании концепции, общественных слушаний, понимания, какие направления деятельности должны быть востребованы, интересны и реализованы в молодежном центре. Рөстәм Миңнеханов шулай күптән түгел төзелеп беткән онкология үзәгендә дә булды. Медицина учреждениесен гыйнварда ук ачарга планлаштыралар. Хәзерге вакытта бирдә электр системаларын эшләтеп җибәрү, шулай ук медицина җиһазларын монтажлау эшләре бара. Президент эшләренең сыйфатын уңай бәяләде. Общая площадь 8,5 тысяч квадратных метров, 100 тысяч посещений в год поликлиника рассчитана. Будет работа организована 2 смены. Охват населения это 1,2 миллиона человек, 9 муниципальных образований, 2 крупных города, Набережные Челны и Нижнекамский муниципальный район. Республика башлыгы икенче гимназиядә мәктәп ашын татып карады. Капиталь ремонт кысаларында учреждениедә барлык азык-төлек блогы алыштырылды. Он һәм яшелчә цехлары модернизацияләделәр. Рөстәм Миңнеханов ассортимент белән танышты һәм мәктәп менюсын татып карады. Президентның эш вакытында соңгы нокта булып компенсаторлар җитештерү предприятиеләренең берсе булды. Рөстәм Миңнехановка яңа заманча җиһазларда җитештерелә торган яңа линияны күрсәттеләр. Республика башлыгы югары технологияларны билгеләп үтте. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Процент ставкаларының төшүе булачак эшмәкәрләр өчен бәйге һәм яңа сәнәгать парклары. Бу һәм башка сораулар хакында Чаллы мэры шәһәр эшмәкәрләре белән онлайн конференцияда фикер алышты. Шәһәрнең икътисады яктан ничек үсүе һәм алдан нәрсә көтәчәге безнең сюжетта. Илнең башка төбәкләрендә эшмәкәрләргә процент ставкаларын төшерәләр. Бу хакта Эльвира Федорова сөйләде. Ул аңлатканча, пандемия белән бәйле рәвештә күп кенә эшмәкәрләргә җиңел булмады. Ул мэрдан эшмәкәрләргә ярдәм итүне сорап республика президентына мөрәҗәгать итүен сорады. Почему-то в приоритете у нас только айтишники, строители, обрабатывающие. Ну, понятно, меня, к сожалению, в этом списке нет. Вот в связи с этим у меня просьба, возможно ли ходатайствовать перед Рустамом Нургалиевичем о рассмотрении вопроса о снижении ставок налога
Мое право как мэра города Набережные Челны обратиться к президенту Республики Татарстан. Мы, безусловно, с учетом вашего обращения воспользуемся, и я обещаю вам, что с этим вопросом я, как руководитель города, по вашей просьбе буду обращаться. Булачак эшмәкәрләр өчен бәйге оештыруга кирәк. Бизнес мәктәп җитәкчесе Оксана Самарцева шундый үтенеч белән Наил Мәгъдиевка мөрәҗәгать итте. Шул рәвешле ул балаларның бизнеска карата кызыксуын арттырырга һәм аларны эшмәкәрлеккә өйрәтергә кирәк икәнлеген аңлатты. Где по аналогии с конкурсом «Молодой предприниматель Автограда» могут действительно ребята обучиться навыкам, компетенциям, по крайней мере, чтобы это для них было бесплатно, но со своей стороны мы готовы взять на себя все организаторские моменты, в том числе по предоставлению бизнес-тренеров для обучения ребят. Мы можем, безусловно, и заинтересованы в том, чтобы молодые ребята и девчата со своими идеями пришли на этот конкурс, и финансовые, организационные возможности мы обязательно для этого найдем. Наил Мәгъдиев шәһәрнең икътисады яктан үсүен һәм монда яңа бизнеска шартлар туу хакында билгеләп үтте. Якын киләчәктә яңа сәнәгать мәйданчыклары төзелү планлаштырыла дип белдерде шәһәр башлыгы. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда яшәүче хатын-кыз мошенниклар корбаны булган, аның хисабына чит илгә юллама алганнар. Полиция хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, мондый очрак беренче тапкыр гына түгел. Ел башыннан ялган документлар белән бәйле 16 җинаять эше ачылган. Хатын-кызның шәхси мәгълүматлары ничек чит кеше кулына эләккән? Тулырак алдагы материалда. Сколько лет уже я устала. Бурычны түләүне таләп итеп коллекторлардан шалтыратулар 4 ел элек башланган. Башта 99 мең, аннан соң бурыч суммасы 150 мең сумга кадәр җитә. Алдакчылар корбанына әйләнгән хатын-кызның сүзләре буенча, ул бу банкның клиенты булмаган, килеш аның исеменнән чит илгә юлламаларны түләү өчен банктан бурычка акча алганнар. Говорят, вы брали кредит, они мне ни договора не показали, ничего. Начали меня в одежде фотографировать, и все, в общем... Так не делается. Я сколько кредитов брала, я уже знаю. Я попросила просто договор. Они говорят, мы не можем показать вам. Якобы перепродали уже это коллекторской организации. Юрист аңлатуы буенча банк һәм коллекторлык агенты белән килешүдә документларның төп нөксәсе банкта булырга тиешлеге билгеләнгән. Ни өчен алданган ханымга бу кагазьләрне күрсәтмәгәннәр? Подписи были показаны пострадавшей гражданке. Подпись она не признала в этих документах, поскольку при внешней визуальной схожести все-таки были выявлены определенные отличия. Что интересно, значит, в этой ситуации в кредитном договоре был указан неактуальный адрес регистрации данной женщины. Юрист сүзләре буенча шәхси мәгълүматлар караклар кулына фатир саткан вакытта эләккән булырга мөмкин. Хәзер исә суд тикшерүләре көтелә. Без үз чиратыбызда вакыйгалар үсешен күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! Окунитесь в мир восточной сказки на грандиозной распродаже товаров из Индии «Сказочный Восток» с 11 по 20 декабря в Экспо Кама. 7 января. ДК «КамАЗ». Елена Проклова, Евгений Сидихин, Антон и Елена Хабарова, Вячеслав Гугиев в лирической комедии «Судьба в подарок». 12+.